Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız paydağını yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf gadetlerimizni saklap kalığı için şartlı işler başkara. Olar bilen biz sizin de tanıştırıp durabız. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız. Bugünkü çıkarılışta. Şahıslar sahifesinde Galim İbrahim Nurullin. Benim alma mater. Banjaktın bitinde şunda 35 yıl ömrüm ötken. Piyan Bazar turunda birinci kursu şunda yazılgan. Kandidatlık disertatsiyası, makaleler, kitaplar Tukay turunda. Kazanda Akkalfak Hatın Kızları sıyızdı. Bugünkü sıkında hatın kızның tüp rolü ol gailede, hatın kız bulup, ana bulup, hem bağlarını terbiyelöde özünün güçlü rolün ko'rsatdi. O'zbekistonda muzikant İlyas Farhullin çıkışları. Toshkent shahrida yashovchi millatdoshlar bilan ko'rishib, ularga xalq muzikasi turida siylab, o'yin qurallari turida siylab, ularning ishi kelib chiqqani turida siylab o'tasim keladi. Ufada Abdulla Tukay'ını zorlaylar. Biz bugün Məğrifət Nurun hem Abdulla Tukay izlerini barlap, Ufanın ikinci Tatar Yakşami Mektebi'ne kildik. Ol bütün Türkiye dünyada tanılgan galim, tanqidçi, prozaik, 20-ci yüzbaşı Tatar edebiyatın öğrenüge köp güç koygan şahıs. Sözümüz İbrahim Nurullin turunda. Bu yıl galimnin tuğuna 100 yıl. Şol oңайdan Tukay Edebi Muzeyinde Manglısa Şınları degen edebi muzikal kişi yazdı. İbrahim Nurullin Abdulla Tukay'ını, onun icatın, onun dairesini öğrengen. Şolay Gayaz İshaki ismin halka kaytarışı da ol. Şahıslar sahifesinde Abdulla Tukay hem Gayaz İshaki premisi laureatı Galim İbrahim Nurullin. Ул тулы bir дәверне гәүдәләндергән галим. Ибрахим Нуруллин 20-нче йөзбашы татар әдәбиятын өйрәнүгә аеруча зур көч куя. Бу шур фәнебездә инде күпмедер дәрәҗәдә өйрәнелгән булса да, әле анда төпле генә сүз әйтелмәгән иде, чөнки ул шул кадәр катлаулы бер шур булды. Ул күрәсең көткән безнең Ибрахим Нуруллинны. Ибрахим Нуруллин 1923 елның 18 апрелендә Ульяновск өлкәсе Мәләкәс районы Парау авылында мөгаллимнәр гаиләсендә дөньяга килә. 15 яшендә Казанга килеп, мех техникумына укырга кергән. Тик язмышның үз планнары була. Ул сугыш ветераны бит. Менә бүгенге көндә без аны шулай искә алырга тиеш. Аның беренче, икенче дәрәҗә ватан орденнары кавалеры Ибрахим аби Нуруллин 18 яшендә үзе теләп ул армияга китә. 42 елның октябрендә Сталинград фронтында ул сугышта катнаша һәм Астрахань өчен барган сугышларда каты яраланып, 1 ел буе госпитальдә ята. Туган ягына кайтып 1 ел мәктәптә дә укыта әле. Аннан 1945 елда Казан дәүләт университетына татар филологиясе бүлегенә керә. Аңарчы ук әсәрләр язган. Студент булганчы ук аның хикәясе инде Совет әдәбияты журналында басылып чыккан. Казан университетында ул гади студенттан ассистентка, аннан профессорга кадәр җитә. Ул үзен студент елларында ук бик белемле, язуга сәләтле булган, әдәби мәдәни дөньяда бик актив кайнаган студент буларак таныта һәм университет тәмамлаганнан соң шунда ук аңа аспирантура калырга тәкъдим ителәр. Шуннан соң Ибрахим Зиннатовның бөтен эшчәнлеге, бөтен тормышы Габдулла Тукай исеме белән бәйле. Мизгел студентлар театры Ибрахим Нуруллинның Тукай Петербургта драмасыннан үзүк тәкъдим итә. Гомумән, Ибрахим Нуруллинның бөек шагыйрыбызга багышлап язылган әсәрләре күп, әмма шулар арасында Тукай документаль романы иң зур урын алып тора. Ул Мәскәүдә атаклы кешеләр тормышы циклында башта русча, аннан татарча басылып чыга. Нәкъ менә шушы хезмәте өчен Ибрахим Нуруллин Тукай премиясына лаек булган. Бүләк өчен эшләмәсәк тә хезмәтеңнең тәкъдир ителүе әлбәттә күңелле. Бу бүләккә мине университетның тәкъдим ителүе аеруча мине куандырды. Монда барса турдан туры Тукайга кагылышлы материаллар. Ул кермәгән материалларда Тукайның заманын, рухын, шул заманның кешеләрен күз алдына китерү өчен ул фактларында, ул материалларында әһәмияте әлбәттә зур булды.
Габдулла Тукай белән бәйле эшчәнлек Ибраһим Нуруллинны татар әдәбиятының алтын чоры 20-нче гасыр башына алып керә. Шагыйрьне үзәккә куеп, аның янындагы әдәби хәрәкәтне, замандашларын да өйрәнә. 1962 елда аның 20-нче гасыр башы әдәбияты лекциялар курсы 1-нче кисәге барлыкка килә, һәм 1964 елда 2-нче кисәге. Ягадан инде тагын милләштереп, 1966 елда 20-нче йөз башы татар әдәбиятының фундаменталь хезмәтен яза, һәм бу хезмәт ягадан тагын 1992 елда басылып чыга. Бүгенге көннәргә кадәр ул безнең югары уку йортларында, күллиятләрдә, мәктәп дәресе, хрестоматия дәреслек булып хезмәт итә. Гаяз Исхакый исеменең халыкка кайтуында да зур роль уйнаган шәхес ул. Дистәләгән мәкалә языла. Татарстан өлкә комитетына, Мәскәүнең үзәк комитетына бик зур каршылыклар белән Гаяз Исхакый әдәби әсәрләре мирасы кайта. Аның исемен әйтеп була башлады, ләкин аның турында матбугатка чыгарга ярамый әле. Ибраһим Нуруллин шул чакта бик зирәк юл тапты. Чөнки мәсәлән, бездә тыелган кешене Мәскәү матбугатында чыгарсаң, безнең түрә каралар, безнең түрәләр Мәскәү чыгарган, алайса безгә дә чыгарга ярый дип рөхсәт бирәләр иде. Шуңа күрә ул Гаяз Исхакый белән Максим Горький арасындагы дуслык турында, аларның хаттар алышу турында, аларның һәм Максим Горькийның Исхакый язган хатларыннан берничәсен Новый мир журналында бастырып чыгарды. Менә шуннан бу аерылып китте инде. Сугышта аягын югалтып кайткан иде. Менә шул бер аягы белән Төркиягә барып, андагы аның эзләреннән йөреп, мирасханәләрдә, китапханәләрдә хезмәтләрен өйрәнеп, каберен зиярат кылып кайтты. Һәм инде эзлекле рәвештә 20-нче йөз башы әдәбиятын Гаяз Исхакый мирасын нигез итеп алып өйрәнә башлады ул. Ибраһим Нуруллин акрын гына, салмак кына сөйләшкән, тик һәр вакыт үз фикере, сүзе булган. Үзе өйрәнгән шәхесләр Тукай, Исхакыйлар сыман принципиальлек хас булган аңа. Гадел кеше иде. Үзенең сүзенә тугрылыклы кеше иде. Менә мин аның 70 яшенә мәкалә яздым. Һәм үзе булып калган кеше дип яздым. Ул үзенең сүзен кем булуына карамастан туры ярып әйтә торган кеше иде. Бер кемгә баш ими, уйлаганын турыдан-туры әйтә, намуслы. Андый кешене яратып бетермәүчеләр дә күп була билгеле. Мәсәлән, ул бит татар әдәбиятын укытучы, ләкин ул рус әдәбияты кафедрасында әгъза булып торды. Бу инде гадәти күренеш түгел, шулай бит. Татар әдәбиятын укыта, ләкин планнарны раслата, хисапларын бирә рус әдәбияты кафедрасына. Алай булырга тиеш түгел. Димәк, менә биредә ул уртак тел таба алмаган. Ләкин менә шул дәрестә дә, башка җирдә дә бер кайчан сиздермәде үзенең ширләгәнен. Сиздермәскә тырышты, җегетләр булырга тырышты. Бәя куйганда безне сүгә, тәрбияли, ләкин нәтиҗәне әйтәсен. Бер кайчан да ваклашмый, менә син әйтик, нәрсәндер укып бетермәгән, нәрсәндер аңламаган, ниндидер сорауым булса, мин сорауга җавап бирә иде. Ул дөресен әйткәндә эш аты иде. Әдәби мирасны барлаучы, хәзерге заман әдәбияты турында мәкаләләр язучы. Әле хәтерлим, мәсәлән, Равил Фәйзуллин белән аның аңлаешлы һәм аңлаешсыз шигърият турында икесенең менә бәхәсе дөнья күргән казанакларында. Иң соңгы Ибраһим абыйның басып чыгарган китабын, Фатих Әмирхан китабын редакцияләп ул мине сорады инде. Мин ул вакытта китап нәшриятын Бай әдәбиятны беләсең, син ала дип. Аның бит үлемендә кинәт кенә үлгән күп булды. Чөнки ул напряженный яшәгәндер инде ул. Аның рухи таянышы булган, гомерлек рухи таянышы, мин сокланып укыймын. Менә ул яктан Ибраһим абый тормыш иптәше ягыннан бик бәхетле булган Рүзел Мардановна. Ул ушулай филолог фәннәре кандидаты, аның истәлекләре бар, һәм ул шул истәлекләрендә Ибраһим гомернең соңгы көннәренә кадәр коммунист булып калды ди. Гел стәл янында гына истә калды минем. Күп китап, күп ниләр, кагаз, рукопислар, һәммәсен укып, язып, менә шулай калды минем истә. Бик яратып эшләде ул. Үзен бер дә жәлләмичә, татар әдәбияты, татар культурасы, татар тарихы, шулар аның өчен
устын звук не было. Аның өчен бик мөһим иде. Ибрахим Нуруллин Казанда 1995 елда вафат була. Милләтебезгә бик зур мирас калдырды. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Казанда Бөтендөня татар конгрессы башкарма комитетының Ак калфак татар хатын-кызлар съезды узды. Әлеге вакыйгада Татарстан Республикасы районнарыннан, Россиянең 53 өлкәсеннән 15 ерак һәм якын чит илләрдән 500-дән артык делегат катнашты. Вакыйга урыныннан безнең репортаж. Üçüncü Bөтендөнья татар хатын-кызлары форумы үз эшен башлап җибәрде. Аның беренче көне пленар утырыш. Инде аңа кадәр Корстың күңел ачу үзәгендә зур иттереп күргәзмә җәелдерелгән иде. Татар хатын-кызларын матур иттереп, татарча киендереп, завыклы итеп, һәм үзебезнең дә генә булган узырларны, шушы матур өлгеләрне аларга бирегә һәм алар дәвам итсен дип, балаларына бүләк иттерсен дип, укытабыз, алып киләбез, өйрәтәбез. Күп милләтле республикабыз, 170-тән артык милләтләр. Безнең татарлар менә аерылып торырга тиеш, үзенең зәвыклыгы белән, тыйнаклыгы белән, матурлыгы белән татар халкының гореф-гадәтен саклау ул иң зур нәрсә безнең милләт өчен. Бу ел безнең булдырылды татар мамык шәле бренды. Без казымәләр үткәрә башладык 2 ел инде Бөтендөнья татар конгрессы белән. Халыкны нык җәлеп итә торган менә шушындый безнең үзебезнең гореф-гадәтләребезгә без кайтабыз. Менә безнең кызларыбыз бүгеннән ныклап бу татар дөньясына кирип китәләр. Анда монда бик күп үзләштереп кайтачаклар, чөнки алар безнең делегатларыбыз. Хатын-кызлар сезне беренче тапкыр катнашам. Сез әле бик яшь 11-нче сыйныфтагына укыйсыз. Киләчәктә үзегезнең нинди хыяллар алырга телисез? Мин киләчәктә татар теле факультетына керергә хыялланам. Туган телемне бик яратканлыктан, аны үстерүгә үземнең өлешемне кертәсем килә. Хатын-кызның төп роле ул гаиләдә, хатын-кыз булып, ана булып, һәм балаларны тәрбияләүдә үзенең көчле ролен күрсәтү. Һәм инде мин бүгенге съездда да бу мәсьәләләр күтәрелер дип торам. Һәм инде яшь буынны тәрбияләүдә дә гомумән педагоглар өчен, укытучылар елы да бит инде быел хатын-кызның роле бик зур. 500 шәхес, иң көчле хатыннар, алар бөтен эше хәйриятчеләрдә, булдыклыларда, эшлиләрдә, гаиләләрендә алып баралар, татар телендә күтәрәләр, динебезне дә күтәрәләр. Монда менә шундый хатыннар гына җыелган. Бу ел без алдык шәхси мәктәпләрне. Чөнки монда җыела бөтен дөнья буенча. Бүген дәүләт мәктәпләре дип кенә сөйләп, аларга әллә нәрсә биреп булмый. Шәхси мәктәпләр ничек ашырга була? Аларны ничек төзергә була? Алар белән фикерләшергә, аларның сүзләрен тыңларга, барып күрергә. Шәхси мәктәпләр алар турында чыгышта бар безнең, һәм шул вакытта алар барып карап кайталар. Аннан татар теле белеме укытучылар әзерләү институтында булачаклар безнең. Анда да менә яңа алымнар белән ничек итеп әзерләнә. Biz her vakit yok dibez. Yok degen şeyin birinci karatı күрсәтеп җибәрү иң яхшысыдыр дигән фикердә мин үзем. Съездның пленар утырышын Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиев алып барды. Ул делегатларны һәм чакырылган кунакларны сәламләп, Татарстан Республикасы рәисенең котлавын җиткерде. Сәламәтлек, уңышлар һәм бәхет, иминлек телим. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миниханов. Чыгышлар башланганчы съездның эш органнарын мандат, секретариат, хисап һәм редакция комиссияләре сайланды. Мин үзем 3 бала анасы һәм моннан артык тагын минем балаларым бар. Ул балаларым бүгенге көндә мультилингваль балалар бакчаларында белем ала. Эчтәлекле чыгышлар хакында тулырак халкы минем тапшыруында җиткерербез. Безнең өчен иң мөһим ул безнең тел. Кеше бәлки телсез була аладыр, ләкин милләт телсез була алмый. Татар халкы күпме меңләп еллар яшәп, үз динен, үз телен саклап калган икән. Менә бүгенге буында да ул безнең төп бурыч. Без быел күп кенә җирләрдә татар милләтләрен җыеп ифтарлар үткәрде, хактанды. Subhanallah, bugün Tatarstanda 1580 мәчет эшли. Һәм безнең өчен дин, менә конгресс ягыннан да ул эшкә кирип киттек. Тәрбия һәм тел дип үзебезнең мәдрәсәләр, мәчетләр аша, институтлар, университетлар, академиялар аша милләткә тагын өмет бирәбез.
5-нче Бөтендөнья татар хатын-кызлары съездының пленар утырышы Татарстан Республикасы дәүләт һәм Бөтендөнья татар конгрессының бүләкләрен тапшыру белән төгәлләнде. Хатын-кызларның хезмәтләрен югары бәяләү белән һәм һәрбер татарны кайда яшәсә дә, аларның эшләрен күреп, менә шундый зур бүләкләргә ирешүемә мин Татарстаныма, туган җиремә бик зур рәхмәтлемен. Мин бик бәхетлемен һәм шу хәтле хисләнеп, күңелләнеп килдек шушы форумга, шу съездга һәм Ростовтан кайнар сәлам алып килдек. Акалфак хатын-кызлар оешмасында булуым белән, халкыма әз генә булса да, кичкенә генә булса да, менә ярдәм итә алуым белән, шуны туган телемне, халкымны, гореф-гадәтләремне саклап калуга үз өлешемне кертә алуым белән бик горурланам. Кырылтайның беренче көне Сөембикә журналының 110 еллыгына багышланган кичә белән дәвам итте. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Үзбәкстанда музыкант Ильяс Фархуллин чыгышлары. Ташкент шәһәрендә яшәүче милләттәшләр белән күрешеп, аларга халык музыкасы турында сөйләп, уен кырыллары турында сөйләп, аларның ничек килеп чыкканы турында сөйләп үтәсем килә. Уфада Габдулла Тукайны зурлыйлар. Без бүген Мәгърифәт нурын һәм Габдулла Тукай эзләрен барлап, Уфаның 2-нче татар якшәме мәктәбенә килдек. Татарстан белән Үзбәкстан арасындагы мөнәсәбәтләр елдан-ел эшчәнлекнең күп өлкәләрендә ныгый бара. Ике яклы делегация сәфәрләре, уртак чаралар тугандаш халыкларның арасындагы дуслыкка зур өлеш кертә. Шуңа мисал итеп бу көннәрдә Үзбәкстанга Казаннан мультиинструменталист Ильяс Фархуллин килде. Һәм әлбәттә, җирле милләттәшләребез белән очрашмыйча калмады. Җыл атмосферада узган очрашуда безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. Мультиинструменталист, халыкара һәм милли конкурслар лауреаты, Алпар этнофольклор төркеме солисты. Булар барысы да Ташкенттагы милләттәшләребезне татар этномузыкасы белән якынрак таныштырган яшь этномузыкант Ильяс Фархуллин турында. Ташкент шәһәрендә яшәүче милләттәшләр белән күрешеп, аларга халык музыкасы турында сөйләп, уен кырыллары турында сөйләп, аларның ничек килеп чыкканы турында сөйләп, һәр этапның безнең этапка бүленә. Идел буе Болгар дәүләте, Алтын Урда шәһәре, Казан ханлыгы шәһәре, шул шәһәрләргә бәйле музыка уен кырыллары турында сөйләп үтәсем килә. Татар халык коралларын әле булай итеп күргәнебез юк, ишеткәнебез юк. Шуның өчен без шатланып көтеп алдык. Без саклар өчен татар мәдәниятен, татар телен бу эшләрне алып барабыз. Яшьләребезгә әлбәттә бу достойный пример. Гармун, тальян гармун, сыбызгы, курай, торба, сурнай, кубыз. Хөрмәтле кунагыбыз чарада катнашучыларны татар милли музыка коралларының тарихи һәм төрләре белән таныштырды. Әлбәттә, бу ямьле чара халык җырларыннан башка узмады. Бүгенге чара бик күңелле үтте. Яшьләр өчен шундый чараларда катнашу бик мөһим дип уйлыйм. Очрашу ахырында кунаклар бергәләп музыкантыбыз башкаруындагы курай аккомпанементы астында татар халкының гимненә әверелгән туган тел җырын башкардылар. Сәрвиназ Кәримова, Татарлар, Ташкент, Үзбәкстан Республикасы. Ел сайын Габдулла Тукайның туган көне Башкортстан татарлары өчен зур бәйрәмгә әйләнә. Уфада 2012 елдан эшләп килгән 2нче санлы татар якшәмбе мәктәбе бик шагыйребезгә багышлап апрельдә һәр ел зур бәйрәм үткәрә. Бирдә төрле яшьтәге татар балалары ана теле һәм әдәбияты сабакларын гына алып калмый, милли җырларны, биюләрне өйрәнә, рәсем сәнгате серләренә төшенә. Мәктәптә шулай ук журналистика түгәрәге дә эшли. Шәһәр балаларының милли тамырларга булган кызыксынуларын Тукай шәхсенә, әсәрләренә булган мөнәсәбәтне хәбәрчебез Гөлшат Сафина күреп кайтты. Син әле үз һәм укы күп, шунда аңларсың барын. Мәгърифәт нуры ачар күп нәрсәләрен ялганын дип язган Габдулла Тукай үзенең Сабыйга шигырендә. Без дә бүген Мәгърифәт нурын һәм Габдулла Тукай эзләрен барлап, Уфаның 2нче татар якшәме мәктәбенә килдек.
Уфада татар гимназияләре нибары 2 булу сәбәпле нәни милләттәшләребез туган телен онытмасын өчен ярдәмгә якшәмбе мәктәпләре килә. 2012 елда ачылган 2 санлы татар якшәмбе мәктәбенә башлангыч елларда балалар аз гына йөрсә, бүген аларның саны 200дән артып китә. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә күләгән, аннары түгел буе. Без Тукайлы халык чарасын якшәмбе мәктәбе педагоглары балалар белән берлектә күп көч салып әзерләгәннәр. Төрле сыйныфта укучы балалар Тукай шигырьләрен сөйләп тә, сәхнәләштереп тә, җырлап та күрсәттеләр. Лейсән түгәрәгендә шөгыльләнүче балалар дәртле милли биюләр башкардылар. Әйткәндәй, яшь биючеләрнең чыгышларын Уфаның төрле мәктәпләрендә һәм мәдәният йортларында яратып кабул итәләр. 2 якшәмбе мәктәбендә балалар белән 7 тәҗрибәле укытучы эшли. Алар арасында тел белгечләре, музыкантлар, рәссамнар, хореографлар. Филология фәннәре кандидаты доцент Илдус Фазлетдинов балаларга журналистика серләрен ача. Шулай ук әдәби кичәләр оештыра. Аның сөйләвенчә, укучылар аеруча Габдулла Тукай әсәрләрен яратып кабул итә. Бийек әдипнең шәхесен, иҗатын өйрәнү һәр дәрестә алып барыла. Тукайны балалар белә. Һәм аларга менә бу Тукайның шәхесен, аның иҗатын, аның әсәрләрен төшендерү, аңлату, ул һәрбер дәрестә дә бара. Татар якшәмбе мәктәбе ачылганнан бирле диярлек балаларны музыка сәнгате белән популяр җырчы, музыкант Айдар Юнусов таныштыра. Без Тукайлы халык чарасында ул музыкаль чыгышы белән бизәде. Күркәм чарадан күтәренке рухта кайтасы иде дә бит. Тик балаларның Тукай телен белүләре бик тә чамалы булу кәефне кырды. Хәер, атнасына бер дәрес татар теле белән ерак китеп тә булмый. Шулай да укучылар арасында гаиләләрендә татарча сөйләшүчеләр барлыгы бераз тынычландыра. Без бик тату яшибез, йөрибез татар мәктәбенә, татарча сөйләшәбез. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер шишмә бар, якын безнең авылга ул. Авыл безнең ямен, су тәмен беләм. Шуңа күрә сөям, җаным тинем белән. Якшәмбе мәктәбендә төрле түгәрәкләр алып баручы, 41 санлы мәктәптә татар теле укытучы яшь белгеч Гөлназ Абдуллина сүзләренчә, гаиләдә татар теле ишетмәгән балаларга дәрестә генә туган телне төшендерү җиңел эш түгел. Балаларның татар теле белүе ул гаиләдән беренчедән тора. Кайбер гаиләдә әти-әниләре аларның татарча сөйләшкәч, балалар да ишетеп татар телен беликидән беләләр. Шуңа күрә алар татарча сөйләшмәсәләр дә үзләре татар телен аңлыйлар. Кайбер гаиләләрдә татар теле ничектер онытылып бара. Шуңа күрә балалар да шулай татар телен кулланмыйлар да. Узган елдан якшәмбе мәктәбен татар теле һәм әдәбияты укытучысы Дилбәр Байгузина җитәкләде. Элекке җитәкчелек вакытында ук актив эшчәнлек алып барган якшәмбе мәктәбе яңа директор килгәч тә шушы юнәлешне үк алып бара. Монда тормыш кайный, төрле кызыклы проектлар уйланып чыгарыла. Мәктәптә 200дән артык бала укый. 7 укытучыбыз бар. Безнең мәктәптә укучы балалар төрле конкурсларда катнашалар. Ел сайын без чаралар үткәрәбез. Мәсәлән, менә бу апрель ае безнең бит инде Тукай ае исәпләнә. Шуңа күрә Габдулла Тукайның якты истәлегенә без зур матур бәйрәм үткәрәбез инде. Халыкара балаларны яклау көнендә 2 санлы татар якшәмбе мәктәбе укучылары гадәттәгечә үзләренең чыгышлары белән шәһәр мәйданнарын бизәячәк. Татар мөхите аз булган зур шәһәрдә яшәүче балаларда атнасына нибары бер тапкыр кергән татар теле дәресе белән Тукай телен саклардай буын үстереп булырмы дип борчыла остазлары. Уфадан Гөлшат Сафина, татарлар. Бүгенгә менә шулар мөхтәрәм милләттәшләр. Төрле милләт кешеләренең иң югары максатларга ирешү өчен берләшүе, ватанга карата чиксез мәхәббәте һәм ватанпәрвәрлеге халкыбызга тарих сынауларын җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Без көчле бердәм халык. Сау булыгыз.